Сәлам кызлар һәм малайлар. Бүгенге чыгарылышыбызның кунагы күпләргә таныштыр. Үзе блогер, үзе җырчы, үзе тәрҗемәче егет Данил Шаймуллин. Исәнмесез, Данил абый? Сәлам, Миләүшә. Хәлләрегез ничек? Әйбәт, сезнеке? Минем дә әйбәт. Сорауларыбызга күчкәнче блогтан бер видео карап кит. Әйдәгез. Şu poyez dinler yolunda Gütem yanarından hiç koytmamanda Bir yakka bile topikman su Savu canım gittesin beni Göz yaşlardan başka min bir nerse görmeyim Bir yakka bile topikman su Данил абый, сез кайчан җырларны тәрҗемә итеп җырлый башладыгыз? Үткән елны бездә Вьетнамда сездәге кебек локдаун бар иде. Локдаун килде. Шуңа аркасында мин өйдә утыра башладым һәм бер айдан соң утырып, бер нәрсә эшләмичә, мин акылдан яза башладым һәм миңа минем дустым Илсәр Хисмәтов мөрәҗәгать итте. Әйдәле Данил, Валерий Меладзеның «Салют Вера» дигән җырны тәрҗемә итәле зинһар өчен. Мин әйттем, әйдә, һәм бер көн эчендә мин беренче җырны тәрҗемә иттем дә, аннары видео яздырдым һәм Инстаграмга куйдым. Шул вакыттан кешеләр бик уңайлы карадылар минем иҗатка һәм язылыша башладылар. Ләкин мин мең тапкыр чыбыкларны өзәм, үзем әйтеп мәңгелеккә китәм, төннәрем буе сине уйлап торам, сәлам, Вера. Шәп. Блогны алып бару кайчан башланды? Ничек дип әйтергә инде, минем блогым инде бик тә иске, чөнки ул 2012 елдан башлап мин Инстаграмны алып барам. Ләкин менә популяр булу ул инде теге елдан, үткән елыннан, март аеннан, апрель аеннан башлап. Ого, күп икән. Сезне башка милләтләрдә күрсәтәме? Әйе, Вьетнамнар да күзәтә, Америкада күзәтә, Америкада булган татарлар, Италия татарлары, Канада татарлары, Австралия татарлары да күзәтәләр. Җир шарының барлык төбәкләрдән кешеләр күзәтәләр. Димәк, күбрәге татарлар, шулаймы? Әйе, нәкъ шулай. Шәп. Җырларны тәрҗемә итү ул җиңел эш түгел бит. Сез үзегез моны башкарасызмы? Ул минем өчен ул җиңел эш. Минем өчен җиңел эш һәм гадәттә мин үзем башкарам ул эшләрне, ләкин кайчагында да ярдәм итүчеләр дә бар. Мин аларга, минем дусларыма редакциягә җибәреп, минем текстларымны тикшереп торалар анда. Әзрәк кенә сүзләр кушалар да, сүзләр алмаштыралар һәм мин аларга кирегә бармыйм. Бик тә килешәм алар белән. Ә менә бүген тәрҗемә итәргә син миңа булышачаксың. Әйтегез, нинди җыр? Кояш гомере. Бик шәп вариант. Бар бит инде. Бер кыз бала җыр чыгарган, багышлап әнисенә. Менә шуны тәрҗемә итеп карый әле. Как-то мальчик песенку спел, маме посвятив ее. С братом своим, да вместе мы, разучив, давай споем. Солнце, солнце, вечно свети, лучом озари. Долго-долго, как солнышко, мама, ты живи. О, бик шәп булды. Шәп булып чыкты, шулай бит. Димәк, бер җырны тәрҗемә итү өчен озак вакыт кирәкми. Әгәр дә миндә әзер кушымта булса икән, барлык җырны 1-2 сәгать эчендә тәрҗемә итеп була. Сездә тәрҗемә итеп булмаган җырлар бармы? Әйе, бар. Мәсәлән, Аерылмагыз дигән җыр. Аерылмагыз татар теленнән урыс телгә тәрҗемә итү өчен бик сүзләр җитми. Чөнки анда бик тирән уй-фикерләр ул җырда һәм аларны тәрҗемә итү өчен иҗекләр җитми. Аңлашылды. Данил абый, бу сезнең өчен хоббимы? Һәм моннан тыш нәрсә белән кызыксынасыз, нәрсә белән шөгыльләнәсез? Ул минем
Хобби, ул минем хобби, ул минем хоббием. Һәм минем тагын бер хоббием бар. Мин спорт залына барам, шунда рәхәтләнеп йөкләр күтәрәм, һәм әлбәттә йөзү белән шөгыльләнәм, һәм төнге күкне төшерергә яратам. Шәп. Җыр, сәнгать белән кызыксынган яшьләргә нәрсә киңәш итәр идегез? Бер нәрсәне курыкмагыз, үзегезне күрсәтегез, иҗат белән шөгыльләнегез һәм гел ага гына барыгыз, артка карамагыз. Йөрәген тыңла, ул дәшкән вакытта, йөрәген тыңла, сиңа ул гына кала, кая барганын белмим, кайда мин барам, йөрәген тыңла, миннән китәр алдыннан. Шәп. Әңгәмә өчен бик зур рәхмәт сезгә, Данил абый. Без сезгә бик зур уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт сезгә шул әңгәмә өчен. Һәм Шаян ТВ-ның барлык тамашачыларын һәм тыңлаучыларын мин үземнең концертка чакырам. Минем тәүге концерт. Ул да булса 4 сентябрь сәгать кичке 6-да Сәйдәш мәдәни үзәгендә үтәчәк. Анда мин үземнең каверларымны, тәрҗемәләрне җырлармын. Һәм минем дусларым да чыгыш ясачак. Барыгызны да көтеп калам, рәхим итеп. Шаян ТВ үз эшен дәвам итә. Безнең белән кал. Данил абый, сездән тагын бер җыр. Ярар. Тавышына кыртык йыкламас беркемдә, астында күршеләр гафу иттегез, сөйләштек мәхәббәт турында төн буе. Бу минем яшьлегем, бу минем яшьлегем.